Хәерле көн исәмсез, хөрмәтле коллегалар. Без Илмир Низамов һәм дуслар дип исемләнгән концертка багышланган матбугат конференциясен башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге кунаклар. Илмир Низамов Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Валерий Коротков Халыкара һәм Бөтенроссия джаз фестивальләре лауреаты һәм Эльмира Калимуллина шулай ук Татарстан Республикасының атказанган артисты. Эльмир, иң беренче булып сүз сезгә. Гомумән без синең турыда матбугатта да башка мәсьәлә мәгълүмат чараларында да бик яш укыйбыз, ишетәбез. Син безнең гомумән теге музыка өлкәсендәге өметебез һәм соңгы елларда иң актив иҗатчы. Менә әлеге концертка ничек әзерләндең? Аерым язылган махсус премьера булып без ишетәчәк андагы ничә җыр яңгыраячак һәм программа нинди принцип буенча төзелгән? Хәерле көннәр барчагызга да, мин бик шатмын монда булырга һәм әлбәттә бу минем өчен бик көтелгән концерт. Күп тамашачы белә инде, мин күп еллар җыр сәнгатендә эшлим. Минем өчен җыр ул бик мөһим өлкә. Татар халкының күңеле ул беренчедән җыр һәм татар халкының йөрәгенә барып җитәргә теләсә композитор ул җыр аша барып итә иң тиз юлы һәм җыр гына түгел, әле монда башкаручылар, минем якын дусларым, танылган җырчылар, уникаль шәхесләр һәм минем күп еллы инде бу хаялым иде барлык җырчыларны җыеп, барлык җырларны менә иң танылган, иң яратылган җырларны менә шулай туплап, бер зур концерт үткәрергә һәм менә бу концертның максаты менә шул хыялны тормышка аштырырга. Һәм әйтәсем килә, әзерлек бу концертка бара, ул бик эш менә кайный һәм мин бик шатмын бу концертның булуына. Әле бу концертта тере музыка яңгыраячак, тере оркестр, Галескар Камал оркестрының җитәкчелегендә Данияр Соколов дирижер булачак һәм инде монда рольләрнең берсе музыкаль продюсер безнең Валерий Коротков. Чөнки менә мондый шәхесләр минем янымда булмаса, мин бу концертка алынмас та идем. Чөнки минем максат бу концертта зур тере тавыш, җанлы музыка яңгырга тиеш. Һәм яңа җырлар буенча яңа җырлар язылып тора, Аллага шөкер. Һәм кайбер җырлар бу концертта беренче тапкыр яңгыраячак. Кайбер җырлар алар инде яздырылган, бәлки интернет социаль шәбәкәләрдә дә ишетеп буладыр, ләкин алар әле беркайчан да сәхнәдә яңгырамаган һәм бу сәхнәдә беренче тапкыр яңгыраячаклар алар. Мисал өчен якынча ничә өр-яңа җыр ишетәчәкбез без? Кайсы һәм җырчыларның исемлегендә бәлки санап узарсың, кемнәр концертта булачагын? Мин җырчылар менә бүген безнең белән Эльмира Калимуллина, чөнки ул зур өлешен концертын җырлаячак. Шуңа күрә ул безнең монда безнең белән, ләкин анда җырчылар бик күп булачак. Алина Шәрипҗанова, Илгиз Мухуддинов, Илгиз Шахразиев, Эльза һәм Артур Исламовлар, Идрис Газиев махсус киләчәк бу концертка. Һәм аның репертуарында ике җыр яңгыраячак. Берсе беркайчан да сәхнәдә яңгырамады, язмыш юллары дигән Ренат Харис сүзләренә, һәм берсе шулай Ренат Харис сүзләренә яңа рәхәтлек дигән җыр. Ул әле ул җырны беркайчан да беркем дә гомумән ишеткәне юк. Руслан Сайфутдинов махсус шулай киләчәк Уфадан. Шуңа күрә әле монда менә шундый чакырылган кунаклар да булачак. Айдар Сөләймановны да мин чакырдым. Сәләмә Мухамедянова инде безнең бик танылган яшь җырчыбыз. Илүсә Хоҗинаны бер 3-4-5 җыр бәлки башкарыр. Ну, бик күп инде, мин әле бәлки кемнедер онытканмындыр әле. Бик күп җырчылар. Һәм тагын бер сорау бирәм, син Ренат абый Харис белән бик шундый тыгыз тандем сезнең. Менә Ренат абыйдан кала кайсы шагыйрьләр белән актив рәвештә җырлар иҗат итәсез бүген? Әйе, менә мин Ренат Харис дигәч, әлбәттә бик күп җырлар аның сүзләренә язылган һәм бик күп яшь авторларның текстлары яңгыраячак. Резеда Зәйниева белән без инде күп еллар бергә иҗат итәбез. Гөлүсә Баталова сүзләренә булачак җырлар һәм башкалар бик күп авторлар. Рәхмәт ясын.
Валерий Геннадьевич, слово передаю вам. Скажите, пожалуйста, вот в чем отличительная особенность данного концерта? Ильмер в какой-то мере сказал, что это будет полностью под живой звук. То есть вот как музыкальный продюсер вообще, учитывая, что в Татарстане, к сожалению, не так часто можно увидеть концерты такого качества, ваше мнение, ваше... Исән місіз, қадірлі достар. Я по-русски, прошу прощения, дальше буду говорить. Вы знаете, да, вы очень точно подметили, наверное, одну из основных особенностей этого замечательного концерта. И мы полны вдохновения, все участники, в том числе и потому, что это один из немногих концертов, который будет происходить полностью в лайв-формате, без какого-либо использования фонограмм, плюсов и тому подобных технических ухищрений, которые, к сожалению, зачастую используются на концертах даже крупных артистов здесь у нас в Республике Татарстан. Вот наша задача как музыкантов, прежде всего, тот прекраснейший материал, который предоставляет Эльмир Низамов, воплотить его именно в живом исполнении. И для этого собирается фактически огромный состав. Это действительно и оркестр под управлением Даниэра Соколова, прекрасный оркестр, малый симфонический фактически оркестр театра Галяскара Камал. Да, это и группа «Джав», одни из лучших музыкантов Республики Татарстан, лауреаты международных джазовых конкурсов и фестивалей, и многие приглашенные артисты, и не говоря уже о тех звездных вокалистах, которых перечислил Эльмир. И, соответственно, это все требует очень серьезной подготовки. Это действительно огромная работа, это продакшн. Согласитесь, но не часто у нас происходят такие концерты, их буквально, может быть, можно по пальцам пересчитать. И я считаю, что это уникальная возможность для татарстанского слушателя посетить именно такой концерт. Тем более, что он очень насыщенный, там без малого 30 произведений будет представлено. И еще раз повторюсь, это полностью живое исполнение, полностью концертные аранжировки. И Эльмир уже говорил об этом. Во-первых, там будут представлены и уникальные произведения, которые татарстанские слушатели услышат вообще, в принципе, в первый раз. Такие там будут концертные аранжировки, представлены в некоем новом качестве уже известных хитов Эльмира, которые зарекомендовали себя. Например? Я, конечно, это могут быть... Скорее это могла быть интрига, но я думаю, что я на свой вкус, наверное, отмечу песни, которые меня больше всего... Не то, что больше, но они как-то меня очень трогают. Это из Земкалды и Элдзы. Да, вот, например, эти произведения, они, мне кажется, очень характеризуют Эльмира как такого очень мощного композитора, который ворвался в поп-музыку, и это реальные хиты. Тут, я думаю, это факт, который уже не нуждается в каком-то дополнительном осмыслении. Тем не менее, вернуть именно вот к live production, мне бы хотелось, одна из миссий, может быть, этого концерта, показать некий уровень, который вполне достижим, в том числе и с помощью наших собственных сил и ресурсов. Это тот уровень, к которому мы и сами стремимся, и мы бы хотели, чтобы, в принципе, наше музыкальное искусство, скажем так, зафиксировало определенный уровень, и мы все двинулись вместе и дальше. Вот, то есть этот концерт еще и несет некую музыкальную миссию именно с точки зрения живого исполнительства. Вот как-то так. Скажите, пожалуйста, а вот помимо Казани где-то заново будет представлен этот концерт? Ну, то есть по России, возможно, какой-то тур, я не знаю, Москва, Питер, по регионам, компактного проживания татар. Для нас сейчас очень важно его заявить, его показать в таком полномасштабном формате. А дальнейшая судьба, конечно, мы очень хотели бы, чтобы, может быть, не в таком как бы полном составе, но частично было бы здорово его вот дальше катать. И есть такие идеи. У нас даже как бы предварительный разговор был на эту тему. Ну, посмотрим.
посмотрим. Нам сейчас главное вот этот концерт сделать, и я надеюсь, что все получится. Ну, если позволите, дополнение скажу. Мне кажется, что одна из таких тоже идей, которая вдохновляет нас всех, это участие в различных федеральных, российских конкурсных и фестивальных мероприятиях. И мне кажется, что вот одна из задач, которые мы как музыканты ставим перед собой, это, скажем так, выход и вывод нашего национального искусства, скажем так, за пределы Татарстана, да, чтобы эта музыка звучала и для широкого российского слушателя. И вот здесь конкурсные и фестивальные площадки – это очень благодатная почва. И я думаю, что вот этот достойный материал, он вполне может быть представлен и на российских фестивалях. Вы еще сказали, ну, я буквально краем уха зацепила в той комнате, что у вас предполагается какое-то автопати. Тоже в новом каком-то интересном формате. Это вопрос к Валерии. Да. Да, у нас буквально есть тоже. На самом деле, действительно очень интересно, он полон сюрпризов и неких, может быть, приятных неожиданностей. Вот у нас было такое рабочее совещание с Эльмиром, и спонтанно возникла идея о том, чтобы провести автопати в одном из таких очень творческих, замечательных пространств, которые появились в Казани недавно, буквально год назад. Это клуб «Ча» на Щапова. И там происходит джазовый джем-сейшн, там происходят встречи поэтов, художников. И вот одна из идей, которая родилась, еще раз повторяю, спонтанно, это провести автопати в этом клубе и сделать такой джем на основе произведения Эльмира Низамова. То есть использовать песни в качестве, скажем так, материала для импровизации. И это, ну, может быть, я не буду бросаться сейчас громкими словами по поводу революционности этого формата, но мне кажется, это некая новая струя, некая новая возможность для того, чтобы посмотреть, как этот музыкальный материал интересно мог бы раскрываться и еще и вот в таком формате. Еще я хотел бы сказать, что вот часто даже в разговорах и между собой, и с журналистами мы часто говорим про вот, низкий уровень эстрады. Но это не секрет, мы часто об этом говорим, почему так и так далее. И мне кажется, вот этот концерт – это как раз та возможность, чтобы показать, что мы своими силами, своим талантом можем делать что-то другое, что-то совершенно иначе. Мне кажется, уже нужно перестать об этом говорить, нужно просто начать делать. Да. И я поэтому хочу просто вот своим примером постараться показать, какая татарская музыка есть еще. Она должна быть разной. Я рад, что она разная. И мне хочется показать вот мое видение современной татарской музыки. Вот это самая главная цель вот моя. Рахмат. Эльмира, сөз сізге біз сіздің Эльмир белән шулай ук тыгыз тандемда эшләвегезне беләбез. Һәм Эльмира әйтте, бик күп җырлар җырлаячак Эльмира диде. Ничә җыр булачак һәм кайсылары? Әле концерт кысаларында. Исәмсез хәерле көн. Мин бик шат бүген монда булырга. Безнең зур концерт булачак Алла бирсә. Минем анда 5 сольный җырларым булачак һәм 1 дуэт Алла бирсә. Алина Шарипҗанова белән улым дигән премьера безнең чыкты. Һәм менә бу җырны без Пирамида концерт залында тамашачыга бүләк итеп җиткерербез. Беренче тапкыр әйе. Әлбәттә, Өмет йолдызы сүзем калды дигән. Аннары көтәм сине. Мин җырымда калам. Һәм оныттым инде хәзер. Көтәм сине әйттем. Өмет йолдызы, көтәм сине, мин җырымда калам. Татарстан, әйе. И улым. Һәм Эльмира, гомумән менә Эльмир белән уртак хезмәттәшлегебез билгеле иң беренче чиратта дуслык һәм менә тагын нинди, ну, русча әйткәндә нинди фишкалар бар Эльмир белән менә бергәләп иҗат итүнең? Авырмы, җиңелме, нидер бәлки кызык яклары бардыр. Кызык яклары бар. Мисал өчен. Беренчедән безнең тормышыбызның бер динамика.
Без бөтен әйберне бик тиз эшлибез. Әгәр дә ниндидер импульс безнең яна, без менә бергәләшеп эшли башлыйбыз икән, ул җырда, ниндидер проектта моментально җиренә җиткереп, менә тормышка аша. Менә безнең менә шундый энергия, динамика һәм Илмир белән безнең беренчедән теге эш буенча дип дуслык башланды, чөнки без беренчедән консерваториядә таныштык һәм менә иҗатның мәсьәләсендә без менә бергә хәзер инде күп еллар эшлибез һәм инде сез үзегез беләсез, минем өчен Илмир ул иң якын дуст һәм мин аны бик яратам һәм хөрмәт итәм. Ул бик уникаль шәхес, чөнки музыкада төрле жанрларда ул эшли. Нинди генә жанрны алмасак, үзенең стиль бар. Һәм бу стиль күп кешеләргә инде хәзер таныла. Мәсәлән, минем өчен артист буларак, ул минем тавышымны тамашачыга икенче төрле яктан ачты, чөнки калын тавышлы, сәләтле артистлар безнең бик күп, ә менә артистның тавышның фишкасын табу җыр белән, менә ул уникаль момент. Чөнки бик күп композиторлар эшли, әйе, һәм бик күп кешеләр җырны сиңа тәкъдим итә, әмма алар сине бик нечкә итеп сизмиләр. Материалларны әлбәттә бирәләр, алар бик әйбәт, ә менә ниндидер момент бар, менә Илмир бөтен артист белән, бөтен эшләгән артист белән аларның фишкасын сизә. Аның бик әйбәт интуициясе. Шуңа күрә минем өчен безнең эшләгән эшләребез, җырларыбыз менә тамашачыга, тамашачының үзәкнең үзәгенә үтә. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рузилә апа. Татар-информ Рузилә Мөхәммәтова. Илмир, бу бер тапкыр була торган концертны, әллә киләчәктә булачак Илмир Низамов һәм дуслар дигән инде бер фестивальнең башымы? Икенче сорау, монда программада Ринат Харис катнашында дигәнне күрдем. Ринат абый нинди концертта ничек катнашачак? Тагын сорауларым бар, аннары бирәмме? Без буларына Давай, башка җавап бирсәм. Беренчедән, Илмир Низамов һәм дуслар дигән фестиваль турында миңа фикер бик ошый үземә. Һәм Алла теләсә киләчәктә бәлки шундый фестиваль барлыкка килер дә дип уйлыйм, ләкин ничек әйтелер, не говори коп, пока не перепрыгнешь. Менә бу концертны үткәрик, аннан соң күз күрер, ничек аның дәвамы булыр, бәлки аның ул анда үзгәреп торыр, белмим. Но ул идея әлбәттә миндә бар. Ринат Харис катнашында әлбәттә беренчедән аның җырлары бик күп булачак, безнең җырларыбыз бик күп булачак, икенчедән менә ул сюрприз буларак, менә шулай ук аның катнашуы анда бер шундый сюрприз булыр дип уйлыйм мин. Димәк, Әйе. Ринат абый Ринат Без аны сәхнәдә сәхнәгә чыга. күрәчәкбез, әйе. Рузилә апаның тагын сораулары бар диде. Илмир Низамовның үзен без һәрвакыт фортепиано уйнаганны гына күрәбезме? Әллә нинди бер башка төрле формада да чыгачак мул сәхнәгә? Бәлки җырлар, бәлки баянда уйнар, каян белим, тагын нәрсәдер. Һәм башкалар дигәндә тагын нинди артистлар күздә тотыла? Программада анда һәм башкалар дип куелган. Һәм башкалар менә әйтеп куйдым инде мин. Айдар Салиманов, Руслан Сайфутдинов, Зарина Вилданова нишен һәм башкалар дип куйдым, чөнки алар Казанда бүгенге көндә яшәмиләр барысы да. Һәм безнең замана шундый, менә кайтып җитәрләр микән, җитмәсләр микән дип алар миңа әйттеләр. Без бик килергә телибез диләр, ләкин теге афиша язып куйсаң ди, без килә алмабыз. Лучше син безне язма ди, біз сюрприз буларак киләбез диләр. Без менә шулай дип сөйләштек. Һәм башкалар дигәч, минем турында инде менә безнең репетициялар башландыгына, минем идеялар бар, фортепиано гына түгел, үземнеке күрсәтергә, ләкин ничек килеп чыгыр белмим.
Без аны шулай сюрприз формасында күрсәтәбез, алла теләсә. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Минем бер сорау түгел, тәкъдим. Эльмира Калимуллина монда утырганда мондый мөмкинлек белән кулланма миңа калса дөрес булмас. Эльмира менә әле концертта җырланачак берәр җырдан кыскача гына өзек. Прям вот экспромтом. Кичә генә без студияда эшләгән идек Илмир белән яңа дуэтны яздырдык һәм рус тәрҗемәсендә Мин җырымда калам дигән җырны һәм сезнең өчен Мин җырымда калам дигән җырның үзеген. Мин җырымда яшим, мин җырымда янам, җырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер. Мин җырымда калам, мин җырымда яшим, мин җырымда янам, җырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер. Мин җырымда калам. Эльмира, бик зур рәхмәт. Әйе, Рузилә апа. Илмир, концертның төп тамашачысы кем була? Безнең попсовый концертка йөри торган тамашачымы, театрга йөри торган тамашачымы, урыс эстрадасына йөри торган тамашачысымы? Кем синең менә шушы 1000 урынлык залны тутыра торган тамашачың? Кемне чакырасың син? Әлбәттә, әйтәсем килә, мин барысын да чакырам дип, минем тамашачым бик төрле. Кайбер тамашачы мине театр аша белә, менә шул тамашачыны мин бик көтәм. Минем җыр сәнгатем белән дә танышыр өчен. Әлбәттә, һәр җырчының үз тамашачысы бар. Кем үз җырчысына килеп, тулысынча минем иҗатым белән таныша ала. Әлбәттә, кем музыка дөньясы белән, заманча музыка дөньясы белән кызыксына, мине бәлки академик янда гына беләдер һәм татар җырын белән якынрак танышырга тели. Әлбәттә, өлкән буынга да күрсәтәсем килә татар җыры бүген менә нинди форматта була ала. Әлбәттә, яшьләрне дә күрәсем килә бу концертта. Чөнки минем тамашачым, әлбәттә, ул яшь, минем буын дип әйтә алам. Барысын да күрәсем килә минем. Җыр форматы ул күп кешегә ачык, һәм менә без әйтәбез бит. Менә шундый хыялым бар ди минем. Минем татар җырларым ул татарлар өчен генә булмасын, ул бөтен милләтләр өчен булсын һәм безнең милләтебезнең байлыгын танытсын, күрсәтсен. Менә без чит телләрдә язылган музыкаларны тыңлыйбыз бит. Кайбер вакытта телне дә аңламыйча нәрсә турында алар җырламыйлар, ләкин без музыка аша, тел аша ул хисне тоябыз, сизәбез һәм менә минем татар җырларым башка милләтләргә, татар музыка дөньясына шундый күпер булса, мин бик бәхетле, бик шат булыр идем һәм менә җыр ул менә шундый зур күперләрнең берсе. Шуңа күрә мин башка урыс халкында, башка милләтләрендә бик теләп көтәм үз концертымда. Татарлыгына түгел һәм әлбәттә инде иң зур максат безнең тамашачыбыз килсен. Валерий, можно я задам еще один такой вопрос? Вот зачастую крупные радиостанции проводят на постоянной основе какие-то лайв-концерты популярных звезд. Почему у нас вот такой формат, к сожалению, то ли неприемлем, то ли его и очень мало, его практически нет. В чем причина? Причина достаточно простая, прагматичная и лежащая на поверхности. Зачастую на радиостанциях просто нет технических возможностей для того, чтобы осуществить хотя бы в минимальном виде более или менее приемлемое качество для лайв-исполнения, потому что какой-то минимальный состав музыкантов, 5 человек, допустим, должен прийти, и это уже какой-то, скажем так, минимальный технический райдер.
И так как этот формат не является де-факто стандартом каким-то для радиостанции, соответственно, таких возможностей нет, а я сам как бывший трудящийся, Радищик. да, в свое время я вел радиопередачу на радио. Я знаю, что, я просто прагматично радиостанция не будет держать у себя ту аппаратуру, которая, грубо говоря, не нужна. Конечно, московские радиостанции в этом плане имеют больше возможностей, но я надеюсь, что этот формат придет и к нам, потому что эти затраты не так уж и велики с другой стороны, да. И, конечно же, это очень интересно, то есть в реальном времени, когда Да. на радиостанции могли бы слушать концерты интересных современных исполнителей, да, которые как раз вот тот самый лайв-формат продвигают, отказываются от этих бесконечных минусовок в MP3, которые повсеместно звучат, да, в виде фонограмм, и представляют свое искусство как есть, как говорят американцы, as is, да, то есть по большому счету музыканты, которые не играют в лайве, имеют ли право называться музыкантами? Я так немножко заострю этот вопрос. Спасибо. Если еще есть вопросы, хөрмәтле коллегалар, рәхмәт итеп. Друзья, Режиссеры кем концертның күпме җыр яңгырыячак, аның саны бармы һәм әле концертка нәкъ бер ай вакыт бар. Тагын яңа җырлар язылырга мөмкинме бу вакыт эчендә? Әллә инде программа тулганмы? Безнең концертта 25-26 җыр яңгырачак. Шул сонга якын һәм яңа җыр турында минем бер идеям бар. Өлгерсәк язарбыз. Менә әле әйтәсем килми. Кем өчен? Миңа кирәк. Илмирга кирәк, ләкин Илмир өчен түгел. Менә шуны әйтә Кем алам. өчен икән димәк әйтмисез. Кем өчен икән? Юк, әйтмим. Режиссеры кем? Режиссеры үзем дип әйтә алам. Бүгенге көндә үзем тулысынча программаны төзим, тәртибен дә, идеясын да, төп концепциясын. Ләкин без монда зур команда эшли, һәм менә мин бик рәхмәтлемен. Я очень благодарен вот той команде, которая собралась, и каждый из нас, и каждый из них вносит свою лепту, каждый старается поделиться своим колоссальным опытом в этом жанре, и поэтому можно сказать, что мы вместе это делаем, и поэтому вот именно в плане режиссуры, хотя я концепцию всю сам задаю, и можно сказать, что я сам являюсь режиссером этого концерта, но здесь и лепта каждого человека, и это, конечно, в первую очередь Валерий Коротков, это Даниил Соколов. Я очень благодарен ему за его инициативу поддержать этот концерт. И, конечно, Камалский театр здесь как основа этого оркестра. Поэтому я надеюсь, что вот мы вместе этот концерт вытянем. Мы очень часто говорим о том, что нам чего-то не хватает, нам что-то нужно. Мне хочется сказать, что нам всего хватает, нам просто нужно держаться вместе и работать вместе. Вот. Да. Спасибо. Если нет у коллег других вопросов, то, наверное, мы завершаем нашу пресс-конференцию. Желаем удачи. И 17 февраля встретимся и посмотрим, какие сюрпризы для нас подготовил Эльмир Низамов и его друзья. Да. Күршкәнче хәдер. Рәхмәт бик зур сезгә. Всего Рахмат, доброго, друзья. спасибо. Всего доброго. Рәхмәт.